Районыбызның данлыклы Мая газетасы үзенең 90 еллыгын билгеләп үтә. Шушы чарага әзерлек йөзеннән биредә газета чыгару райондашларыбызны иң кызыклы, иң актуаль хәбәрләр, вакыйгалар белән таныштырып бару белән бергә редакциядә төрле экскурсияләр дә оештырыла. Бүгенге узган очрашуда исә шәһәребезнең гимназия һәм 1нче гомумбелем бирү мәктәбе укучылары Маякның музее белән таныштылар. Редакциянең музей җитәкчесе Лиза Нурлыева газета чыга башлаганнан алып, бүгенге көнгә кадәр булган чорның тарихы, әсбаплары, экспонатлары белән таныштырды. Һәм ул чын мәгънәсендә тарихи гид буларак күп төрле мәгълүмат бирде. Маяк газетасына узган ел 90 яшь булды. Менә ул хәтта районнан да 1 яшькә зуррак. Газетабызның 85 еллыгына 2015 елда без инде музей төзегән идек. Шушы музейбез инде бай экспонатлар белән елдан-ел тулылана бара. Аны карарга, Аллага шөкер дип әйтим, инде райондашларыбыз күп килә. Бигрәк мәктәп укучылары, балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, һәм инде укытучылар кызыксынып киләләр. Без инде аларны таныштырабыз, шушы үзебезнең музей белән, үзебезнең коллектив белән, бүгенге эшчәнлек белән. Үткәндәгеләрне белмәгәннең киләчәге юк дигән сүз. Бик хак сүзләр бит инде ул. Менә үзебезнең газетабызның 90 еллыгына әзерләнгәндә, без инде аларның шушы тупланганнарын, материалларның, экспонатларын тагын да ныграк барладык инде, тагын да баяттык инде. Газета бит ул шал тарихлы безнең. Аның инде нигез салучысы Коммуна газетасы булган. Ул инде 1930 елның 15 мартында дөнья күргән. Азнакай районныкы, һәм инде Тымытык районы Ишкаштан инде Тымытык районында үзенең Трактор дигән газетасы чыга башлый бит инде. Алар икесе бергә бер вакытны инде сугыш чорларында әле рәттән дә чыгып баралар. Аннан соң инде газетаның Әлмәт районында чыга башлый инде газета. Берничә районга бер булып. Ул вакытта Заря дигән газетада чыгып килә. Анысы инде безнең районның рус телендәге газетасы була. Менә шулай бик кызыклы гына, бик озын гына юл үткән безнең маягыбыз. Экспонатларны туплауда безгә инде ветераннарыбыз ярдәм итте. Аннары бездә бит шундый зур шәхесләр эшләгән. Безнең горурлыгыбыз, без бик мактанып сөйлибез инде ул шәхесләр белән. Мөсәгыйть Хәбибуллин, Мәхмүд Хасанов, шулай бит инде. Бездә инде канат ярган язучылар бит инде, иң беренче чыныгу алган язучылар бит инде. Нур Әхмәдиев, Марсель Галиев, Ирек Бәдретдинов. Менә аларның да инде безгә материаллар туплауда инде ярдәме булды инде. Ирабиның бигрәк тә зур ярдәме булды. Һәм инде безнең инде шәһид киткән дигәндәй журналистларыбыз бит инде, сугышта үлгән журналистларыбыз булган бит инде, сугыштан соң кайтып үлгән журналистларыбыз, редакторларыбыз булган. Аннан соң менә бүгенге көндә аларның яшәп яткан туллары һәм инде туганнары, балалары, якыннары да менә бик күп әйберләр алып килде. Менә без бик рәхмәтле барсына. Барсына рәхмәтле. Без инде шушы музейбыз булудан безнең өчен инде республикада шундый беренче музей әзерләү инде безнең өчен зур шатлыклы вакыйга булды. Һәм инде biz аларның менә бу экспонатларның һәрберсе кадерле, һәрберсе менә безнең инде күрәбез йөрәк җылысы салынган, менә безнең шушы кулланган, ул бит инде үзебезнең элеккеге журналистлар кулланган әйберләр. Менә аларның да бит инде менә кул җылысы калган дип әйтим инде. Менә шуңа күрә без аларны кадерләп саклыйбыз барсында. Без аларны инде менә күз карасыда иттереп музейга килгән бер кешегә шуны да күрсәтергә тырышабыз инде. Экскурсиягә килгән укучылар музейдагы һәр нәрсә белән якыннан таныштылар, кызыксындырган сорауларын биреп, җаваплар алдылар. Музей мне очень понравился, особенно всеми историями, которые мне рассказали. Это было очень интересно узнать, какие были первые фотографии, первые печатные машины. Как первых, кто начал работать в этой газете «Маяк», когда еще не было хороших фотоаппаратов, у которых было очень мало памяти, и они были на пленках. Мне бы хотелось каждый день видеть у себя на столе
одну или парочку газет этого как раз-таки «Маяка». Я бы хотел каждый раз их перечитывать и видеть новые. Я узнала много нового, которое было в недалеком прошлом. Про ветеранов, про режиссеров, про редакторов. Я узнала про то, какие были фотоаппараты, какие были печатные машинки. И я хотела бы обязательно еще раз вернуться сюда. Маған мында міне печать машиналары ұшады, міне түгі принтер бар, старый ұшады, фото бар. Міне бұл история бар, тарих міне бұл міне нәрсе сөйләдегіз. Әйе, шынлап та, редакция музейына булган экскурсия укучыларда зур тәсир калдырды. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. Музейда тарих кайтавазы, бик күп елларны, чорларны, шәхесләрне искә төшерде. Музей бит ул тарихи чынбарлык. Биредәге һәрбер экспонат, һәр әсбаб шәхеснең яшәешен, хезмәтен сеңдергән. Шуңа да аларның һәр кайсысы ядкәрләрдәй кадерле дә, кыйммәтле дә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барша мақталарыбыз Аллах Субхана Тағала бұсайды. Барша көңіл шыққан салар шарифлер хақ болған Пейғамбарыбыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бұл жұмғаның темасына шықлап кетесі келе. Пейғамбарыбыз ұлық өрнек болу деген тема. Енді әйтергә кирәк, Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бүтін ғаләмнәр үшін, біздің ғаләм үшін инде рәхмәт үшін Аллаһ Тәала тарафынан билгеләнде. Пейғамбар буларак билгеләнде кешеләр арасыннан һәм иң олуг безгә үрнәк булып тора. Ягъни үзенең гамәлләре белән безне ислам диненә якынайтты һәм дә ислам динен җиткерде. Әлхәмдүлилләх. Әйтергә кирәк, Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһ Субхана Тәала җибәрде, җир йөзенә пәйгамбәр итеп кешеләрне исламга китерү һәм дә ул килгән вакытта инде әйтергә кирәк, гомумән кешеләр адашуда иде һәм дә үзләренең ни өчен бу дөньялыкка килгәннәрен гомумән онытып һәм дә бер-берсенә зыян кылып яшиләр иде. Менә шул чорда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу дөньялыкка бер караңгылык дөньялыгына яктылык булып килде һәм Аллаһ Субхана Тәаланың бер рәхмәте, Аллаһ Субхана Тәала безне бу дөньялыкта үзенең рәхмәтенә ирешеп, ахирәттә инде безнең азак урыннарыбызны җәннәтләрдә булуны тели. Шул сәбәпле инде безгә рәхмәт өчен Пәйгамбәрбезне җибәрде. Әйтергә кирәк, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям үзенең тормышын багышлый гомумән кешелеккә файда кылырга һәм дә аның менә бер тарихи булган хәлен дә сөйләп китерә кирәк. Таиф шәһәренә юлга чыга һәм дә шунда ислам динен җиткерергә дип Таиф шәһәренә кергәндә аны каршы алалар, балалар һәм җүләрләр таш атып. Аны таш атып жаралап чыгарып җибәрә, куып чыгарып җибәрәләр һәм ул шуннан чыгып жараланып бер йорт кырыена килеп утыра һәм дә шунда утырган вакытта аның кырыена улуг фәрештәләр киләләр, Җибраил алейһиссалам, Микаил һәм аларга әйтәләр: "Синнән ди бер дуга җитә ди, без бу шәһәрне ди ике тау арасына кысып аны юк итәргә ди." Шунда Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Нәрсә ди, мин ди кешеләргә зыян китерү өчен килмәдем, мин кешеләргә ислам динен җиткерү өчен Аллаһтан рәхмәте буларак килдем" дип әйтә. Һәм дә әлхәмдүлилләх, Таиф шәһәре бүген көндә дә ул олуг ислам үзәге булып тора. Менә Пәйгамбәрбезнең саллаллаху алейхи ва саллямның
мәрхәмәтлеге, кешеләргә карата булган җаваплылыгын үзенең җиткерә алды һәм әлхәмдүлилләh бүгенге көндә ул шәһәрдә дә ислам дине үсеп килә. Аллаһка шөкер, безнең якларга да ислам дине килеп җитте. Инде әйтергә кирәк, ул бөтенесе дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үз вакытында куйган тырышлыгы, үзен кызганмыйча корбан кылган шушы Аллаһ Тәгаләнең тарафыннан җиткерелгән ислам динен безгә барып җиткерергә. Шуңа күрә менә бүгенге көндә олуг үрнәк булып тора Пәйгамбәребез. Без Пәйгамбәребезнең тарихын өйрәнергә, аның кылган гамәлләрен өйрәнергә һәм дә үзебезгә, менә гаиләбезгә, балаларыбызга Пәйгамбәребезне үрнәк итеп куеп, аның кылган гамәлләрен үзебездә булдыруга тырышырга кирәк. Ягъни бүгенге көндә әгәр дә төшенәбез икән, менә балаларыбыздан сорыйбыз, кемне син үрнәк булып куйырың? Кем синең өчен авторитет булып тора дип әйткән чагында, инде алар анда кирип китәләр, инде футболистларга, инде актерларга һәм башка кешеләргә, ягъни гомумән файда һәм кешегә бер юнәлеш бирә торган файдалы булып тора дип әйтеп булмый. Ягъни бер иллюзиядә яшиләр, ягъни менә шушы кеше шундый дәрәҗәгә ирешкән, менә ул шундый яхшыдыр дип, әмма дә ләкин тормышына төшенеп карасаң, ул күпчелек кешеләрнең нәрсә, аларның тормышларында гомумән тәртип, әхлак, әдәп дигән мәсьәләләр төшеп калган булырга мөмкин. Шуңа күрә безнең ул яклап инде менә Гайша анабыздан китерелә Пәйгамбәребезнең холкы нинди дип сорагач, аның холкы Коръәни дигән. Холкы Коръәни дигән, ягъни әйтергә кирәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең кушканы буенча яшәп, тыйганнан тыйлып яшәгән. Әлхәмдүлилләh, менә Аллаһ субхана ва тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне үзенең яклавына алып, һәм дә аның тормышында шушы олы вазифа бирү сәбәпле анырга үзенең ярдәмнәрен дә кылып торган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә гомумән пәйгамбәрлек 40 яшендә килә. Һәм 63 яшенә хәтле ул пәйгамбәрлек үзенең вазифасын башкара. Һәм дә әйтергә кирәк, менә 40 яшенә хәтле аның яшәгән чорында әле ислам торгызылмаган булса да, әмма дә ләкин Аллаһ субхана ва тәгалә аны саклап килгән. Беренчедән әйтергә кирәк, аның күкрәгеннән менә һәрбер кешенең булган нәфескә шундый бер зыян китереп тора торган каралыгын ала, һәм дә шулай ук шундый вакытлар була, кайчан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер мәҗлескә бара торган вакытта, ягъни уларны җокыга сала. Мәҗлес ул харам ризыклар белән, харам ичемлекләр белән башкарыла торган мәҗлес була сәбәпле, Аллаһ субхана ва тәгалә аны анда булуын теләми. Шул сәбәпле 40 яшенә хәтле Аллаһ субхана ва тәгалә үзенең яклавында тотып, һәм дә 40 яшендә, әлхәмдүлилләh, анырга вахи иңә Җибраил алейһиссәлам килеп, Аллаһ Тәгаләдән анырга хәбәрләр җиткерә башлый. Әлхәмдүлилләh, һәм үзенең вазифасын без бүгенге көндә дөньялык күләмендә күрә алабыз. Ул тиешлечә үз җиренә җиткереп, бүтән өстендә булган вазифаларын башкарып чыга алды. Әлхәмдүлилләh, һәм дә менә хәтта чагыштырып карыйлар, дөньяви шундый дөнья күләмендә булган кешеләрне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның куйган эшләре, аның эшләгән кылган гамәлләре белән ул беренчеләрдән булып санала. Әлхәмдүлилләh, шул сәбәпле инде без олуг үрнәк булу өчен без аны Пәйгамбәребезнең тормышын өйрәнмичә аны аңлый алмыйбыз. Шул сәбәпле инде безгә Пәйгамбәребезнең тормышын, аның кылган гамәлләрен һәм дә калдырган эшләрен, сөннәти гамәлләрен өйрәнеп, үзебездә булырга тырышсак, әлхәмдүлилләh, без дә Аллаһ Тәгаләнең сөйгән бәндәләреннән булырбыз, һәм дә Аллаһ субхана ва тәгалә безгә Пәйгамбәребездән шәфаәт кылуына рөхсәт итәчәк. Чөнки
ахирәттә бөтен кеше җыелгач, Аллаһ Тәгалә каршына бер кешенең дә ярдәмчесе булмас ди. Һәрберсе үз өчен кайгыртыр. Әмма дә ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең рөхсәте булачак кешеләр өчен шәфаәт кылырга, свидетельствовать, ягъни безнең телдә, дөньялык телендә әгәр дә әйтәбез икән, адвокат булырга рөхсәт ителәчәк Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Шуңа күрә безнең менә күрә алабыз шулай ук Пәйгамбәребезнең тормыш юлында аның ничек иттереп ул гаиләсенә игътибарын, җәмәгатькә булган игътибарын, ислам диненә булган игътибарын, менә шуларны әгәр дә без өйрәнеп үзебездә булдырырга тырышсак, ул әлхәмдүлилләһ иң югары стандарт булып санала һәм безнең гаиләбездә дә, эшләребездә дә, бизнеста да һәм җәмәгатьтә дә безнең барысы да дөрес һәм дә яхшы юнәлештә, яхшы мөнәсәбәттә була. Иншалла, безгә инде менә шушы стандартны куючы ул да булса Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең кылган үрнәге тормышы белән. Барчаларыбызга да Аллаһ субхана ва тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышын өйрәнеп, безгә калдырган сөннәти гамәлләрен, Аллаһ Тәгаләнең вазифаларын өйрәнеп, әлхәмдүлилләһ, инде үзебездә күпмедер дәрәҗәдә булса да Пәйгамбәребезнең тормышын чагылдыра алсак, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләнең сөйгән бәндәләреннән булып, һәм дә Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешеп, азаклы урыннарыбызны иншалла югары җәннәт урыннарына ирешергә насыйп эйләр. Барчабызга иминлек, тынычлык, тәне-сәләмәт, җан тынычлыклары насыйп эйләсен Аллаһ Тәгалә, иман байлыклары бирсен һәм дә Аллаһ Тәгаләнең сөйгән бәндәләреннән булырга насыйп эйләсен иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бәйрәмнәр булсын, мүбәрәк, табыннар булсын, түгәрәк. Бүгенгедәй бәйрәмнәрне гел каршылык, бергәләп. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүген дә иң изге теләкләрне, матур котлауларны, үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә яңгыратырбыз. Инде иң беренче тәбрикләү хаты матур бәйрәмнәрен билгеләп үтүче Диана Садыкова һәм Энҗи апа Хиразовага юлланыр. Озын гомер без телибез сезгә. Һәрбер көнегез торсын шатлыктан. Көлеп яшәгез, сөеп һәм сөелеп, ямь-тәм табып олы тормыштан. Тормыш дигән олы юлның була төрле чаклары, җиңеле, авырлары да, шатлыкка тулганнары. Авыр вакытларда күңел төшенкелегенә бирелмичә, һәр мизгелне тиешенчә кабул итәргә өйрәнәбез. Иң мөһиме, янәшәдә һәр вакыт терәк булып, кояш кебек җылылык өләшеп яшәүчеләр булганда, тормыш та ямьле, дөньяда түгәрәк бит ул. Бүген йөрәк түрендәге иң изге теләкләрне, олы рәхмәт сүзләрен һәм җылы хисләребезне үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүче иң газиз һәм кадерле кешеләребезгә җиткерәбез. 3 февральдә Садыкова Диана Ленар кызына 18 яшь тулса, 4 февральдә Хиразова Энҗе Сәрвәр кызы үзенең 55 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Әлкәй авылында туып, Азнакайда яшәүче тормыш иптәшем Энҗе һәркемгә ачык йөзле, киң күңелле, нинди генә авыр мизгелләрдә дә төпле киңәше белән ярдәм кулы суза ала. Ягымлы карашы белән болытлы көннәрне дә куып тарата. Эшендә дә хөрмәткә лаек ул. Азнакайның 1нче урта мәктәбендә укучы балаларның, аларның әти-әниләренең шиксез ихтирамын яулаган, кешелекле, киң күңелле, ачык йөзле, хезмәтенә карата хөрмәт казанган абруйлы укытучы да ул. Чыннан да үзенең искиткеч сабырлыгы, изге, чиста күңеле, мөлаемлелеге, эчкерсезлеге белән ихтирам казанган олы йөрәкле кешебездә хатын-кызның барлык матур сыйфатлары да тупланган күрәсең. Авырлыклар күрсә дә зарланмый, чит ятларга чәчми күрсәтми, көчле рухлы булып яши белә ул. Энҗе, кадерлебез, туган көнең, юбилеең белән сине. Киләчәк көннәрең үткәнеңә караганда тагын да бәхетлерәк, куанычларың, сөенечләрең тагын да
күбрәк булсын иде синең. Юбилейда юлланган теләкләрнең барысы да чынга ашып, йөзләреңә шатлык кына сирпесен. Сәламәт бул, тормышыбыз түгәрәк булып, картлык көннәрендә бергәлектә каршы алырга язсын. Кызым, йылдызыбыз, бердән-беребез Диана, 18 яшың белән сине, кызым минем. Син язмышның безгә биргән иң кыйммәтле бүләге, гаиләбезнең горурлыгы. Кечкенәдән тырышлыгың, актив булуың белән аерылып торасың. Авырлыклар алдында да куркып калмавың сиңа һәр вакыт уңыш кына китерә. Киләчәктә дә шундый булып кал, кызым. Һәр чак игелекле, йомшак күңелле, гадел бул. Язмышың да сиңа рәхмәтле булыр. Янәшәңдә һәр вакыт сине хөрмәт итүче без якыннарың, яратып яшәүче иң кадерле кешеләрең барын онытма. Теләгән теләкләрең, алдыңа куйган максатларыңа ирешеп, сәламәтлектә, бәхеткә генә төренеп яшә, кызым. Кадерле кешеләребез безнең, туган көнегез белән сезне. Сез безнең өчен бик кадерле, бәхетле булыгыз, сәламәт, яшь калыгыз һәм канәгать. Йортыгызда булсын көлү, сезне гел уңыш көтсен. Отыштан булсын елмаю, бәхет бер дә китмәсен. Иң изге теләкләр белән туганнары барлык балалар исеменнән тормыш иптәше һәм әтисе Ленар диелде. Әлеге матур котлау хатында. Диананы һәм инде әлбәттә Энҗе апаны шушындый матур бәйрәмнәре белән чын күңелебездән тәбрик итәбез. Йөзегездән бәхетле шат елмаю бер вакытта да китмәсен. Юлланган теләкләр барысы да чынга ашсын. Бу тормышта бәхетле, бик бәхетле булып яшәргә язсын икегезгә дә. Шатлыклары атканы бермәбер. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшик әле шулай бергә. Together
булмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары оныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренмәй. Күңелем җиде дә, йөрәгем сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелем җиде дә, йөрәгем сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелем җиде дә, йөрәгем сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Гомер үткәнлеге сизелмәй. 65 яшьлек матур юбилейе белән Мирхәтим абый Идрисовны тәбриклибез. Без әтиле йортта туып үстек, без әтиле йортка кайтабыз. Жан җылысы көтеп торган өйгә дәшеп тора нурлы капкабыз. Шушы көннәрдә безнең өчен шиксез кадерле булган хөрмәтле тормыш иптәшем, әтиебез, туганыбыз Идрисов Мирхәтим Юныс улының туган көне, аның 65 яшьлек улуг юбилейе. 1956 елның 6 февралендә Азнакай районы Тымытык авылында Ямле ык буенда Идрисов Юныс һәм Сафия гаиләсендә 3нче ир бала булып әтиебез Мирхәтим дөньяга аваз сала. Гаиләдә алар 6 ир бала гөрләшеп өй тутырып үсәләр. Әйе, әле кайчан гына ыкта боз киткәнен дә иң беренче булып күрүче, зәңгәр ыкны аркылыга, буйга иңләп йөзүче, боз каткач шара сугучы, ялан аяклы малайлар идек бит без. Эх, кайда калдың син шул гамсез балачак? Иске йорт әрәмәсендә шомырташап, авыз борыннар каралткан, ыкта балык чирттереп, ука пешереп, учак яктысында таң аттырган яшьлек еллары. Әйе, сагындырып, төшләргә генә керәсез шул дип әтиебез сагышланып, күз яшьләрен дә сөртеп ала бит кайчак хәтта. Әтиебез абый энеләре белән бергә яшьтән кул арасына кереп хезмәт сөеп үсәләр, колхоз басуларында шөгендер эшкәртү, урман кисү дисеңме? Кыскасы, бер эштән дә куркып тормый алар. Шулай булмый. Ишле гаиләдә иркәләнеп ятарга вакыт юк бит. Баһадирдай батыр булып үскән әтиебез армиядан хезмәт итеп кайткач, озак та үтми булачак тормыш иптәшен Данияны очрата. Төскә биткә шибәр, ачык йөзле шаян әтиебез, әниебез Данияның йөрәген яулап та ала. Ике арада шулай мәхәббәт уты кабына. Яшьлек, бер урында гына торырга яратмыйсың шул син, гел каядыр ашкынасың. Булачак әти-әниебезне язмыш яшьлек дуслары белән Үзбәкстан якларына, Ташкент каласына илтә дә куя. Бу 1978 еллар була. Алар биредә самолетлар җыя торган заводка эшкә урнашалар. Озак та үтми, әти белән әни өйләнешеп тә куялар. Әмма гаилә тормышы сынаулардан тора шул. Өйләнешкән пар булсалар да, алар икесе ике тулай торакта яшәргә шактый гына вакыт мәҗбүр дә булалар. Аларның мәхәббәте әнә шулай сынала. Үзләренә фатир булганчы шактый сабырлык кирәк була әле яшь гаиләгә. Озакламый әти-әнигә мәхәббәт җимешләре булып без кызлары Лена белән Наилә дөньяга килгәнбез. Бик тә бәхетле еллар була бу чор әти белән әниебезгә. Әмма әллә язмыш, әллә замана җилләре үзгәртә. 1992 елларда әти белән әни үзебезнең Азнакайыбызга кайтып төпләнәләр. Әтиебез Кыргызга эшкә урнашып, лаеклы ялга киткәнче намус белән шунда хезмәт куйды, хөрмәт яулады. Аккан суларны туктатып булмагандай, гомер агышлары да туктамый. Ага да ага икән шул. Әйе, кайчан гына гүзәл сылу кыз әниебез Дания, баһадирдай егет әтиебез Мирхәтим җитәкләшеп атлап киткәнгә дә 40 елдан артып вакыт узган да киткән икән бит. Шушы еллар эчендә алар без ике кызга тәрбия биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Борчу шатлыкларын бергә бүлделәр. Инде бүген безнең гаиләләргә сөенеп, 4 оныкка дәү әти һәм дәү әни булып яшиләр.
Әтиебез еш кына сагышланып та иске ала. 6 ир туганы арасыннан 2 абыйсын, 2 энесен югалтты бит ул. Язмыштан узып булмый. Әмма әтиебез бүген вакытсыз арадан киткән туганнарының балаларына ачык йөзле, киң күңелле, киңәшләре белән һәрчак ярдәмчел булып яши бирә. Аллага шөкер, энем Мирзаян исән, аңа Ходай озын гомер бирсен дип сөенеп тә куя әле ул безнең әти. Әти, кадерле кешебез, син булганга инең нигезе нык, табыны һәрчак түгәрәк бит. Без ныклы нигезле, түгәрәк табынлы өйдә үстек, шунда канат чыгардык. Син безнең өчен һәр яклап яшәү үрнәге булдың. Тормышта үз урыныбызны табарга, авырлыкларны җиңәргә өйрәттең безне, син әти. Әтиебезгә Ходай Тәгалә тарафыннан олы йөрәге, киң күңеле бирелгән. Без балаларына гына түгел, туган тумаша, кода-кодагыйларга, күрше-күләнгә һәммәсенә дә аның йөзе һәрчак ачык. Әгәр кулында бер телем икмәге булса, ул аны да һәрчак бүлешергә әзер. Бер рәхмәт 1000 бәладән коткарган диләр. Әтиебез ишеткән рәхмәтләр. Әтиебез кеше гомерләрен саклап калу өчен үз канын биргән олы җанлы кеше. Күп санлы грамоталар, Россия күләмендә бирелгән кубоклар янәшәсендә аның күкрәген почетлы донор медале дә бизи. Әти, син әниебезгә борчу шатлыкларын уртаклашып яшәүче, кыен чакларда калганда таяныч булырдай, сөеп хөрмәтләп яшәүче ир асылы бит. Без балаларыңа, аныкларыңа алтын киңәшләрен, шиксез яратуын белән яшәү көче бирүче әти һәм дәват иде. Әти, сине олуг юбилейың белән чын күңелебездән котлыйбыз. Әни белән пар канатлы булып, сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән без балаларың, оныкларыңа, әле киләчәктә оныкчыкларыңа да карап, сөенеп, бәхет нурында кыенып яшәргә сиңа Ходай насыйп итсен иде. Әти, ир егетнең асыл сыйфатларын җыйгансың син барын үзеңә, алып батыр төсле кыю атлап, менәсең син гомер үренә. Көчле рух һәм сүнмәс яшәү дәрте бирелгәндер сиңа тумыштан, әлмәндәр карт төсле ахыргача туймый яшә әти тормыштан. Бер кайчан да авыр сүз әйтмәдең, киңәшләрең булды үтемле, шуның өчен яшәрбез без әти, кызартмыйча синең йөзеңне. Абынганда җайлап аңлатасың сабыр төбе алтын икәнен, син тамыры булсаң без тармагы, җиргә берегеп үскән имәннең. Әти, гомерең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Иң изге теләкләр белән сине котлап тормыш иптәшең Дания, кызың Лена, оныкларың Динар, Алинә, Алмаз, Әминә, энең Мирзаян, киленең Рушания, барлык туганнар исеменнән кызың Наилә һәм киявең Артур диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Верхәтим абый, бәйрәмнәрегез котлы булсын. Якын кешеләр янәшәсендә шатланып, куанып кына яшәгез. Аларны һәр вакыт үзегезнең барлыгыгыз белән сөендереп кенә торыгыз. Туган көнегез белән сезне. Күңелләрем рәхәтләнеп сөенә, туган якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагын озак еллар күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре
әттияне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтияне каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын, күршергә насыйп булсын. Сиксән яшьлек күркәм бәйрәме белән Тәгъзимә апа Хәйсәрованы котлыйбыз. Туган көнең әни котлы булсын, кояш сиңа елмайсын, һәр туачак кояшлы көн шиксез бәхет яудырсын. Инде язга авышып баручы кышның күркәм айы булган февраль айында безнең кадерле олы йөрәкле, зур хөрмәткә лаек әниебез, тормыш иптәшем Хәйсәрова Тәгъзимә Мингалим кызына кичә 4 февральдә 80 яшь тулды. Ул Бөгелмә районының гаҗәеп матур җиренә урнашкан Кодаш авылында дөньяга килә. Гомеренең иң күркәм еллары шушы ямьле табигатьле, киң манзаралы булган туган авылында үтә. Бүгенге көндә түгәрәк тыныч тормышта балалар, оныклар куанычына шатланып, азнакайда яши. Гомер бәйрәме олы юбилее 80 яше белән котлап, без аңа иң мөһиме саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, бәхетле еллар, тигез матур тормыш юлы телибез һәм баш иеп барлык яхшылыклары өчен рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Өебезнең сүнмәс нуры булып, без якыннарыңа яшәеш чыганагы биреп, тән сихәтлеге белән шатланып, озын-озак гомер ит, кадерле кешебез. Карлы кыш айында тугангамы күңелеңдә һәр чак изгелек, кылган яхшылыгың кире кайтып күрсәң иде үзең игелек. Бәйрәмеңдә теләкләрнең иң изгесен телибез. Син бит безнең кояшыбыз, син иң матур гөлебез. Аллаһыдан синең өчен сәламәтлек сорыйбыз, бәхетле матур картлыкның иң рәхәтен юрыйбыз. 80 яшьлек юбилееңа иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Мигдәт, балалар, оныклар диелде котлау хатында. Хөрмәтле Тәгъзимә апа, бәйрәмнәрегез котлы булсын. Тән сихәтлеге, саулык, сәламәтлек белән алга таба да килер елларга сөенеп кенә яшәгез. Амин дисен, әйтелгән һәр теләккә.
Җилләр алып килсен, алысу тамлы иртәләр, юлларыңа гөлләр сибәм, очрамасын киртәләр. Узын булсын гомерләрең, рәхәт үтсен көннәрең, тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Узын булсын гомерләрең, рәхәт үтсен көннәрең, тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Шатлык байлыкка чорналсын, хезмәтең тырышлыгың, Ходай бирсен ак бәхетләр, җаннарыңның тынычлыгын. Узын булсын гомерләрең, рәхәт үтсен көннәрең, тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Узын булсын гомерләрең, рәхәт үтсен көннәрең, тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Узын булсын гомерләрең, рәхәт үтсен көннәрең, тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Узын булсын гомерләрең, рәхәт үтсен көннәрең, тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Тулыган айдай балкып торсын синең нурлы йөзләрең. Алтмыш яшьлек юбилейы уңайыннан Ландыш апа Җәлилованы экраннар янына якынрак дәшәбез, иң матур котлауларны аңа якыннары җиткерә. Шатлык белән, озын гомер белән яшәвеңне синең телибез. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан да өлеш чыксын сиңа мол гына. Без телибез сиңа ак бәхетләр, шатлыкларга илткән юл гына. Бәйрәмеңнең матур хатирәсе күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Азнакай районы Туйка авылында туып үскән, хәзерге вакытта Азнакай шәһәрендә яшәүче кадерле кешебез, әниебез, әбиебез Җәлилова Ландыш Мәхәсим кызы 8 февральдә туган көнен 60 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Кадерле әниебез, әбиебез, сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның да иң олысын юллыйбыз. Якты алтаңнар, зәңгәр күкләр синең күңлеңне һәрчак яктыртсын, балкытып торсын. Таң җилләрнең назлысы, җан тынычлыгы, шиксез бәхетләр, эшеңдә зурдан зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын сиңа. Бөтен гомереңне, көчеңне балалар сәламәтлеге өчен биргән гүзәл зат буларак, эшкерсезлегең, ихласлылыгың, ягымлылыгың белән кешеләр күңелен яуладың бит син. Һәр вакытта да шулай шат, көләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга таба да шатлыкта, куанычта, бәхеттә генә яшәргә язсын сиңа. Иң изге теләкләр белән ирең Тәлгать, кызларың Гөлназ, Лилия, Алина, кияүләрең Артур, Фәнил, оныкларың Алиса, Диана, Данис диелде котлау хатында. Хөрмәтле Ландыш апа, юбилейгыз котлы, мүбәрәк булсын, табыннарыгыз һәрчак түгәрәк булсын. Балалар, оныклар янәшәсендә алга табада сигенеп, бар канатта, бәхеткә төренеп кенә яшәүләр язсын. Иң изге теләкләр чынга ашсын.
Ak şeşekler, oppoq yazlar miken, ak ümitler miken közleride. Aklık izlep, aklık kuzlep ütken, ömür uzun indi tüsleride. Ak günlerden şancılısı alıp, yüreklerge salasıydı. Ak şeşekler kebek oppoq bulup, saf köngülli qalasıydı. Yaşау деген tatlı sözге сыйган, сыр ачкычы кайда ким беләр. Таң күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып түгелә. Ak günlerden şancılısı alıp, yüreklerge salasıydı. Ak şeşekler kebek oppoq bulup, saf köngülli qalasıydı. Ömür tacın üze aşı jiller, janlar yılı şul şak nişlerge. Ak şeşekler yıldız bulup yana, ümit nuru söngen kişlerde. Ak günlerde şancılısı alıp, yüreklerge salasıydı. Ak şeşekler kebek oppoq bulup, saf köngülli qalasıydı. Ak günlerde şancılısı alıp, yüreklerge salasıydı. Ak şeşekler kebek oppoq bulup, saf köngülli qalasıydı. Ak şeşekler kebek oppoq bulup, saf köngülli qalasıydı. Saf köngülli qalasıydı. 50 яшьлек алтын юбилейі белән Гөлнара апа Валиеваны котлыйбыз. Кан кардәшләр булмасак та, без туганнар өчен чынлап туганлаштык бер-беребез белән балаларга туй туйлап. Менә бүген бәйрәмеңдә юлыйбыз ихлас теләк, бергә күңелле яшик. Син бит безгә бик кирәк. Хөрмәтле кодагыебыз Валиева Гөлнара Илгиз кызы 50 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Азнакайда туып, шушында яшәүче кадерле кодагыебызга шушы матур бәйрәме, юбилейы уңайыннан күңел түреннән чыккан иң изге теләкләрне кушып тәбрик итәбез. Иң мөһиме күңел тынычлыгы һәм сәламәтлек диләр. Аллаһ Тәгалә әнә шуларыннан айырмасын. Алга табада бергә булып, бердәм булып, балаларыбызга, алда әле оныклар бәхетенә дә куанып кына яшәүләр язсын. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә, сәламәтлек, бәхет, шатлык юлдаш булсын сезгә гомергә. Әйдә гомер үтсен, шәш агарсын, тик йөрәккә кырау төшмәсен. Килер көннәреңә тик тазалык һәм шатлыклар гына эстәсен. 50 яшь шул картлык түгел, гомернең матур чагы, кайгы хәсрәт күрми генә бик озак яшә тагы. Һәр көн сайын аткан алсу таңнар, олы шатлык алып килсеннәр, гомерегез һәр чак тигезлектә бәхетле һәм имин үтсеннәр. Иң изге теләкләр белән кодаң Ленар, кодагыең Лилия, киявең Илназ, кызың Аделя һәм оныгың Ирада диелде котлау хатында. Хөрмәтле Гөлнара апа, бәйрәмнәрегез котлы булсын. Алга табада кодагыйлар белән бергәлектә бердәм булып, балаларыгызга, оныкларыгызга сөенеп кенә гомер кичерегез.
Юбилейлар җитә, димне гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Алган гомергә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны өстәсен. Бәхетле елларны өстәсен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына да якынлашты. Туган көннәрегез, матур бәйрәмнәрегез белән тагын бер тапкыр тәбрик итәбез үзегезне. Юлланган барлык теләкләр дә фәрештәләрнең амин дигәненә туры килеп чынга ашсын. Сау булыгыз. Внимание! Встречайте! Открылся новый магазин детской обуви «Юпик». Мы подготовили достойный ассортимент обуви для детских ножек в соответствии с трендами сезона и необходимые сопутствующие товары. Ваш ребенок в обуви от магазина «Юпик» будет чувствовать себя комфортно в любое время и в любых условиях. Для этого наши консультанты всегда помогут определиться с выбором в соответствии с индивидуальными особенностями вашего ребенка. А наши цены не оставят вам шанса уйти без покупки. Кстати, уже действует скидка 35% на весь зимний ассортимент. Магазин «Юпик» – главный по детской обуви. Ознакаево, Ленина 24, телефон 8 917 261 00 58.
Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре Шифа заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр Шифа, улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания Колор. От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.